Теге магазинга бардым бит, аны Хәлфин Гаяз белән инде барып мин әйттем бит. Күпме сатасыз? Әйтми инде. Сейчас син бар бит уң яклап юлны. Ие генә. Син яңадан әйттең, бишен саталар дип, әйеме? Бу бит авыл җирендә. Сата торган җиде магазин бар. Авыл җирлегендә ул бит. Товарың булса, товар остатогың булса, товар остатогы белән эшләсәң, молодец, молодец. Молодец. Кызлар исәнмесең? Кайтып торабыз. Кеше сораган бармы? Бар. Үзегез йөрисез, әйеме? Яра. Заказ бирәләрме аерым? Заказлар бирәләр. А, Үзегез йөрисез. Товар остатогы күпме? Ярым. Акча. Шулай бит? Ну, сезнең, әйе. Расценка күпме? 4,6. А, 4,6. Әйе, бу 100 мең сатуга 4 сум 6, 4 сум 60 тиен зарплата инде моның. Күпме чыгасың? Менә 30 мең. 30 чыга. 30 чыга. Башында 30 мең күрші. Менә министр язып куя инде бюджет комиссия председателе мин. Анда средняя зарплата айта системасында әз күренә. Конверттан Менә җегетләр бер әйбер әйтәм, аны хакимият башлыгы да белергә тиеш, әйеме? Менә безнең 300 мең оборот бирә икән магазин, әйеме? Без аны по нулям эшли дибез. Аның болай хезмәт хакы электроэнергияне түләп була. Бездә 300 мең бирмәгән магазин. Уйма. Уйма. 100 мең белән утыра. Менә 100 мең. Наценка 20 мең, шулай бит? Айга. Айга 100 мең белән утыра. Әйе. Айга. Айга.